Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы студияда Роза Хабибуллина алгатыба төп темалар турында. Заманча уңайлы һәм матур бакча Зәбистәсендә капиталь төзекләндерелгән балалар бакчасы ачылды. Шаллы урманнарына янгын куркынышы яныймы? Аларны ничек саклыйлар? Римма Султанова белеште. Фатир янында шупшы оясы, бу очракта ни эшләргә хәбәрчебез белеште. Капиталь ремонттан соң Зәбистәсендә инжекей балалар бакчасы ачылды. Мәктәпкәчә балалар учреждениесендә ремонт гыйнвар аенда башланган иде. Бакча үз эшен туктатмады, төркемнәрнең кайберләрен берләштергәннәр кемдер вакытлыча башка учреждениеләргә җибәрелгән. Хәзер инде балалар заманча һәм уңайлы бакчага йөриячәк. Әлеге мәктәпкәчә бару учреждениесе 43 ел эчендә беренче тапкыр капиталь ремонтланды. Хәзер ул тонырлык түгел. Тәрәзәләр, ишекләр алыштырылды, стеналар буялды, җиһазлар яңартылды. Немножко в стесненных обстоятельствах, но тем не менее без обид. Мы благополучно пережили этот ремонт, и открывши одно крыло, закрывалось следующее. Поэтому постепенно, то есть, скажем так, ремонт шел. Балалар бакчасының ишегенә түгел, территориясендә яңартылар. Керү юллары һәм балалар майданчыклары төзекләндерелде. Элементларны буяганнар һәм тәртипкә китергәннәр. Балалар бакчасы территориясендә юл йөрү кагыйдәләрен өйрәтү өчен майданчыкта урын алган. Керү группасы вакыты охрана урыны бүгенгә булдырылды. Шулай ук нәрсә сөенечле, бакчаның территориясе иске агачлар алынды, асфальт алыштырылды. Һәм бакчага килә торган юллар, әтәйнләргә бу бик мөһим, машиналарын куярга урын бар, балаларын китергә мөмкинлек бар. Шуңа күрә шунда комплекслы ремонт ясалды дип әйтергә була. Шалыда быел 9 мәктәпкәчә бару учреждениесе төзекләндерелә. Шуларның 3-се инде куллануга тапшырылган. Моннан тыш 6 балалар бакчасы төзелә. Алар 1 сентябрьдә үз ишекләрен ачачак. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Татарстанда ел башыннан 1,5 миллион квадрат метр торак төзелеп куллануга тапшырылган. Бу барлык планның 65% дигән сүз. Әлеге соннарны төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалык министры Ирек Файзуллин хөкүмәт йортында узган киңәшмәдә хәбәр итте. Шаллы республика күрсәткечләреннән 2 тапкыр диярлек калыша. Шәһәрдә 102 мең квадрат метр торак төзелгән, бу планның нибары 32% дигән сүз. 2009 елда Шаллы төзүчеләре алдында 310 мең квадрат метр торак төзеп файдалануга тапшыру бурычы тора. Министр социаль ипотека программасы буенча йортлар төзелешенә дә тукталды. Бу республикадагы мөһим программаларның берсе. По программе социальной ипотеки на 26 июля 73 дома завершено на 2553 квартиры. 92 дома находятся в процессе строительства. По ходу выполнения программ социальной ипотеки динамика оперативной готовности за 2 недели составляет 312 миллионов. Шаллыда быел социаль ипотека программасы буенча 4 йорт төзелә. Алар барысы да 63-нче комплекста. Узган ел шәһәрдә бу программа буенча 2 йорт куллануга тапшырылган иде. Әгәр сезне берәр проблема борчса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Шаллыда мәктәпкә җыенырга ярдәм ит хәйрия акциясе старт ала. Бу чара аз тәэмин ителгән күп балалы гаиләләргә, инвалид балалар тәрбияләүче ата-аналарга ярдәм итүгә юнәлдерелгән. Яңа уку елына мәктәп өчен кирәк-яракны җыю КамАЗ мәдәният сараенда оештырыла. Шәһәрдәшләр 1 августан 22 августка кадәр балалар өчен дәфтәрләр, пеналлар, хезмәт һәм рәсем сәнгате дәресләре өчен җыелмалар алып килә ала. Балаларга мәктәп кирәк-яракларын тапшыру тантанасы 23 август көнне КамАЗ мәдәният сарае мәйданында узар дип планлаштырыла. Шаллы урманчылыгында янгынга каршы чаралар көчәйтелде. Халык күп ял итә торган 2 урында контроль постлары эшли. Тәүлек әйләнәсе патруль оештырылган. Төп бурыч зур янгыннар булдырмау. Боровецкий урманы Шаллыдан 1 генә чакрымда янгын чыккан очракта шәһәрне төтен каплаячак. Ут йортларга да күчәргә мөмкин. Моны һәр кеше истә тотарга тиеш. Түбән Кама милли паркы территориясендә янгыннарга каршы нинди эш алып барыла? Римма Султанова репортажы.
Bir машина Первомайкага ките, икенчесе Боровецкий күперендә дежур торачак. Бу Чаллы урманчылыгының өлкән инспектор буйрыгы. Җәйкене халык күп йөри торган урыннар даими игътибар үзәгендә тора. Карыйбыз, ушак якмыйлармы, урман янмыймы, бөтенсен карап йөрибез. Язгы җәйге чорда сулы 2 автоцистерна һәр вакыт әзер тора. 2 машина урман буенча патрульлек итә. Күп түгел, әмма эшне дөрес оештырганда җитә инспекторлар. Ел башыннан алар янгын куркынычсызлыгын бозуның 7 очрагын ачыклаганнар. Бәхеткә каршы, Чаллы урманнарында зур янгыннар чыкмаган. Вакытында сизеп калып, халык менә МЧСка хәбәр итә, МЧС безгә без күрмәсәк, шулай итеп бер-беребезне караштырып, андый хәлләрне бик булмады быел, Аллага шөкер. Урманда янгын күп вакытта учактан чыга. Күпләр шашлык пешерергә ярата, әмма үз артыннан утын сүндерми, чүп-чарын калдыра. Машинада барганда ыргыткан тәмәке төпчегеннән ут капкан очраклар да бар. Кыры үлән яна икән, ялкын агачларга күчә. Инспекторлар әйтүенчә, ябалдашлар яна башласа, Боровецкий урманы 1 сәгать ярым эчендә көлгә әйләнә ала. Алысы урманнарда янгын куркынычы аеруча зур, чөнки шыршы һәм нарат, алар кыры, сумалалы агачлар һәм ут берничә минут эчендә өскә үрләргә мөмкин. Боровецкий урманда янгынга каршы саклык чаралары иртә яздан башлана. Юл белән урман арасында ызан яру нык ярдәм итә. Мондый ызан барлыгы 300 километр. Быел яңа полосада ясаганнар, юл кырларына плакатлар куелган, шлагбаумнар ясалган. Тикшерү ел әйләнәсе алып барыла. Предприятиеләргә жүрүп чыга булган территорияда инде безнең нефтяниклар, газовиклар да монда йөри. Фотлар өләшә, шулай пожарный инвентарны тикшереп чыгабыз. Исегезгә төшерәбез, урманда янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләрен бозган өчен штрафлар каралган. Аерым кешеләр өчен 3000-нән 4000 сумга кадәр, юридик затларга 30000-нән 40000 сумга чаклы. Янгын мәйданы зуррак һәм аннан килгән зыян күбрәк булса, штраф суммасы арта. Римма Султанова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Тукай районының 2 хуҗалыгы урып җыйыны башлады. 3 көн эчендә 761 гектарда игеннәр тиземнәргә салынган. Бу кышкы будай, арыш һәм борчак. Быел Тукай районы буенча бөртекле культуралар барлыгы 43 000 гектардан артык мәйданны били. Авыл хуҗалыгы идарәсе мул икмәк уңышы алырга исәп тота. 306 гектар жерде урып алынды. Бүгінгі күнде 991 тонна иген бар. Иген жидік. Бүгінде біздің 32-де 4 центнер 1 гектарға урожайность белән барабыз. Тыйыл күрсәткечләргә караганда начар дип әйтмәсем, әле шушы игенне җыйып алу эшләре башланып килә. Быелны бары урожай 2 елга караганда бетереп бара тиеш дип ышанып калабыз. Кыргый шөпшәләр һөҗүм итә, алардан ничек котылырга Чаллытвының кайнар элемтәсенә шундый хәбәр килеп иреште. Гүзәл Губайдуллина сүзләренә караганда, аның фатиры янында гына зур шөпшә уясы бар. Берсе тешләгән дә инде. Шәһәрдәш хәтта тәрәзәләрен ачарга курка. Гүзәл Губайдуллина берничә көнлек кенә хастаханәдән чыккан. Шөпшә уясына да берничә көнлек тап булган. Ул шәһәрдәшнең тәрәзә каршында ук 2нче кат балконында. Немножко приоткрыто было окно, чуть-чуть. Щель немножко осталась. Но я не успела подойти закрыть. Одна. Дикие осы, они же страшно кусают и это жалят. И потом у них реакция совершенно по-другому, чем обычных домашних пчел. Различие очень большое. Я открыла, одна успела ужалить меня вот тут. Шөпшә тешләгәч, кул шиште, кызыл топлар барлыкка килде ди шәһәрдәш. Медицина белеме булгач, ул мондый хәлләрдә нишләргә икән яхшы белгән. Хорошо, я вот в этих, понимаю это, при аллергических реакциях, что надо делать. Потом у меня еще таблетки супрастин было, я еще успела выпить. Если у меня дальше вот этот аллергический процесс пошел бы, вот это я сняла вовремя, конечно. Потом у меня лицо начало отекать. Я холод временами убирала, временами ставила. У меня страшные головные боли до сих пор. Хәзер шәһәрдәш тәрәз ачып фатирын җилләтергә курка. Шөпшәләр һәркемгә һөҗүм итәргә мөмкин ди ул. Чакырылмаган кунаклардан коткаруны сорап, ул безнең редакциягә мөрәҗәгать итте. Без бу хакта МЧС хезмәткәрләренә хәбәр иттек. Алар урынга берничә сәгатьтән соң килделәр. Шөпшә оясын төшереп, үзләре белән алып киттеләр. Быел шөпшәләр аеруча актив ди МЧС хезмәткәрләре. Уяга тап булган очракта аңа тимәскә киңәш итәләр. Урынга коткаручыларны чакыру яки идарә итү компаниясына мөрәҗәгать итү яхшы. Лисенханова, Константин Величко, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Бүгенге менә шулар, мин Роза Хабибуллина сезнең белән сау булашам, исән сау булыгыз.
Аптека «Апрель» с экстремально низкими ценами. Микодерил раствор, флакон капельница 1%, 20 мл по карте программы лояльности всего за 509 рублей. Комфортное лечение зубов по доступным ценам в стоматологии «Улыбка». 54 62 31.